Айгөл Әхмәтғалиева. Қапқа. Хай-хай. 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 Җилләр көенә әкрен генә ачылып ябылырга маташкан капка, ни хикмәттер, шыгырдаган тавышлар чыгарып ыңгырашмый. Соңгы сулышында балаларын көтеп зарыккан шал ана күк, аның кебек әрнеп кенә «Кайт, кайт, кайт, кайт» дип пышылдагандай кемгәдер ялвара, инәләйде шикелле. Җәйрәп яткан киңлектә билгә тиклем үскән кычыткан, әрем, шайтан таяклары гына хакимлек итә. Монда йорт та, кыймалар да, гомумән нинди дә булса тереклеккә ишарә иткән берни дә шәйләнми иде. Хәер, еллар шавы астында такталары күгәреп, күгәннәре тутыгып беткән капканың әле бушлыкта бердән-бер хуҗа түгеллеген искәртеп, кайчандыр өй нигезе булган урында үлән баскан өнсез чокыр күзгә ташлана. Чокыр гына түгел, мин үзем дә өнсез, авазсыз идем. Әле Күгеш тавыннан төшкән мәлемдә үк каршы як тауда кайчандыр урам булган тарафны күзли кирфекләрем талса да, күренмәгәч, күңелемнән генә үземне башым буталадыр, ары табарактыр дип тынычландыра басмадан атлаган идем. Буталмавымны, кыргыйланган алмагачлар арасында үксеп яткан урамда басып торуымны аңлагач, аякларымның җигәре китте. Карт сөякләремә кояш нуры үрмәләвен сизгәч, кәчтүмемне салып беләгемә элдем. Җирнең ныклыгын тикшерергә теләгәндәй, аяк астындагы үләнгә таягым белән кат-кат төрткәләдем. Галстугым булмаса да, әллә муен тамырын, әллә тамагымны нидер кыскан күк тоелды. Күлмәк изүенең төймәсен ышкындырдым. Теге төйер генә тамак төбеннән югалырга ашыкмады. Мин юлын җуйган мусафирдай гаҗизләнеп, тирә-ягыма карадым. Күңел хакы өчен. Бер генә өй бар икән. Әнә бит, теге баштарак ниндидер афәттән качып калырга теләгәндәй, ябалдашлары чаларган тирәк астына посып яшеренгән. Батып баручы саламга да ябыша диләр. Күзләремә нәни генә өмет ышкыны йөгерде. Менә мин инде кәчтүмемне иң башыма ташлап, үземә шактый җәһәт кыланырга тырышып, тау бите буйлап түбән таба атладым. Түбә калайлары тутыккан 4 почмаклы йортның тәрәзә йөзлекләренә такта кадакланган иде. Кайчандыр ишек алды булган якка караган тәрәзәнең капкалары гына әллә кадагыннан купкан, әллә аларын рәтләп беркетүне кирәк санамаганнар, җил искән саен баягы капка кебек үк ыңгырашып, шык-ташык пыялага килеп бәрелә. Берничә минут элек күңелемә ниндидер аптырау, шаккаты йөгергән булса, хәзер инде курку һәм шым үрләде. Тигезсез көйгә тәрәзә каккан капкачлар гүя шушы муртаеп, кыйгаеп беткән өйнең хуҗасын үзләре янына чакыралар. Юк, чакыралар гына түгел, аның шушында пәйда булуын таләп итәләр. Шак-шак, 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 шак-шак. Мин кинәт кенә хәлсезләнеп калдым. Кинәт кенә дип, яшең 7 кишәрлекне узып киткәч, егетләрчә җир җимертеп йөри алмыйсың анысы. Соңгы елларда аякларында сызлап интектерә. Шуңа күрә еш кына иптәшкә таяк дигәннәрендә алырга туры килә. Җигәр киткәндә таянырга ярап тора анысы. Менә хәзер дә күзләремне йомып, бер тын сулышсыз торгач, капкасыз, кыймасыз бушлыкта утырып калган иске эскәмиягә чүмәштем. Тагын күзләремне йомдым. Бу мәлдә мөгаен акылы киткән кешенекедәй йөземә ниндидер тилемсә көлемсерәү йөгергәндер. Менә хәзер кирфекләремне тибрәтеп җибәрермен дә, әле генә күргән куркыныч төш онытылыр. Мин үземнең биек түшәмле фатирымда, я булмаса
аппақ итеп агартылган мич башында уянып китәрмен төсле тоелды. Әлбәттә, булар барысы да төш. Кара каршы үйләрдәге шымыр чәчәге исләренә, бала чага чырчуына, кыш җитсә, шул балаларның җиз тасны югары очтан инеш буена кадәр чана итеп шуып уйнауларына күмелеп утырган таулы урам җир упкандай юкка чыга алмый ләбаса. 30-40 өйле урамнан шып-шыр бушлыкта сыңар капка һәм сыңар өй утырып кала димени. Күз кабагым шушы хыялый ышанычны югалтудан шүрләгәндәй кыяр кыймас кына ачылды. Барда үз урынында иде. Җил көенә тәрәзә каккан капкачлар да, ачылып ябылып үксегән иске капкада. Шушы бушлык белән минем арада ярты гасыр гомер җәйрәп ята иде. Мине хөкем итәргә ашыкмагыз. Сез генә түгел, үзем дә читтән бәя бирә алмый торган кеше булып гомер кичердем. Кызгандырырга теләп әйтүем түгел, бар яшәгәнем ниндидер соры тормыш булды. Башкаларның юк кына шатлыкка да кош тоткандай сөенгәннәрен күрсәм аптырый идем. Ничек шулай елмаерга, куанырга буласың? Үземнең бер генә тапкыр улым туып, аны кулыма алганда саран гына елмайганымны хәтерлим. Үз-үземне корт урынына эштән кимереп яшәүемнән тәм таба идем микән? Сәбәбен аңламыйм. Янәшәмдә авыз тутырып шатлык уртаклашыр кешеләрем булмадымы? Әллә шатлыкларым булмадымы? Анысын да белмим. Безнең урам мине кечкенәдән Дуамал Касыйм дип йөртте. Бәләкәй чагымда ук шундый кушамат алырлык ниләр кылганмындыр, бер төкләп хәтерләмим дә инде. Әнкәй дәгел, бигрәк Дуамал инде син, абыеңа охшамагансың. Ул ичмаса башта уйлый, аннан эшли. Синеке киресенә каткан дип тиргейде. Мин бәләкәйдән үк Түбән оч Мустафадан көнләшеп яшәдем. Чөнки безнең урамда аның әтисе генә сугыштан исән-сау әйләнеп кайткан иде. Җигүле ат арбасында бер-берсенә арка терәп барганнарын күрмәс өчен әллә ниләр бирердәй булып, иреннәремне канатырдай тешләп, берәр почмакка поса идем дә, әткәйне урлаган сугышны, аның үлү хәбәрен китергән почта Гөлсемне үзем генә белгән сүзләр белән каргый туйганчы елый идем. Мәктәптә укыганда да бигрәк башлы инде син дип, барысы да Мустафага мөкиббәр иде. Атасы авылда бер гармунчы булып йөрде. Тора-бара малае аннан да уздырып, күз өстендәге кашка әверелде. Вечерга чыксаң кызларның күзе кемдә диген Мустафада. Колхоз эшендә кем мактаулылар исемлегендә тагын шул Мустафа. Ә Касыймның дөньяда барлыгын күрүче дә юк. Төсем битем әллә нидан булмаса да, салам чәч, сыйык зәңгәр күзләр, борын өстенә мәңгелеккә сибелгән каңгырт сипкелләр белән ничек мактаныйм инде. Гәүдәгә ике Мустафаны бәреп егарлык, беләкләр ачуым бер килмәгәе бүрәнә юанлыгы, йодрыклар чукмар, буй җир идәнебезгә такта юнәтеп җәйгәннән бирле баш матчага бәрелмәсен дип өй эчендә бөкрәйбрәк кенә йөри торган. 4 почмаклы өйдә әнкәй белән икәү генә яшәп ятыш. Абый бәләкәйдән үк бик ушлы иде. Ничек итсә итте, паспортын кулына төшереп, авылдан чыгып ычкынды да, шунда өйләнеп, җиңги белән калада төпләнде. Әткәй сугышка чыгып киткәндә, миңа тулыр-тулмас 5 яшь иде. Мин аны бөтенләй хәтерләмим түгел. Күз алдында томанлы гына булып әткәйнең озын гәүдәсе, ике як ирен читеннән салынып торган мыек чылгыйлары әле дә шәйләнә. Кабатлап әйткәнгә ачуланмагыз. Үземне белә белгәннән бирле әтиле малайларга кызыгып, шулардан көнләшеп яшәдем. Исемдә әле, нигә безнең әткәй генә үлгән, нигә Мустафаныкы да үлмәгән дип әнкәйне гелтиндерә идем. Авырткан сөяленә басканга әнкәйнең ачуы килгәндер инде. Шулай дип теңкәсенә тия башласам, көчле куллары белән мине песи баласы урынына эләктереп, сәке өстенә тотып ата иде дә, алъяпкыч итәге белән йөзен каплап, үзе дә шыңшырга тотына иде. Андый чакта абый мыштым гына яныма килә дә, ботымнан борып шеметеп ала. Янәсе, нигә шулай дип әнкәйне аптыратасың инде? Баштарак ул шеметкәнгәме, әнкәйгә үпкәләпме, акырып елый торган идем. Соңрак шарландым. Тишемне генә кысам да, почмактан күзләремне ялтыратып карап утырам.
алай да әнкәйгә ярап булмый әле. Бүре баласы кебек карап утырырма дип кычкырып, кулына ни эләксә шуның белән сыртыма кундыра. Кайчагында уклау да төшкәли. Анысы хәтәр авырттыра. Тәннәр күгәреп чыга. Әнкәй шулай үзе кыйный, үзе кайчагында кочаклап елый. Дөнья өчен сездән алырга калды, балакайларым, дип такмаклый. Сездән дип абыйга алай әллә ни эләккән юк, чөнки ул минем кебек телләшеп, каршы килеп маташмый. Соңыннан үзенчә эшләсә дә, әнкәй әйткәнгә ярар әнкәй дип җавап кайтара белә. Мин исә үземнекен даулап 40 сүзгә җитәм, телләшәм. Үсә төшкәч, күрше малайлары кызлар күзләштерә. Кичке уеннан кызлар тотып кайта башлады. Мин исә әллә нәрсә. Уенга төшәргә атлыгып тормыйм. Атнасына 1-2 кич урап кайтам. Чөнки анда үземә бер ем дә юк кебек. Бармакларына күз ярмәслек итеп, Мустафа гармунда сиптерә. Кыз 40-ын аның тирәсендә бетерелә. Пар уенда минем белән янәшә басарга атлыгып торучы күренми. Малайлар белән элек-электән бөтен бәхәсне чукмар йодрыгым хәл итәргә күнеккән. Тик кызларга нигә минем белән биемисең дип китереп кундырып булмый шул. Быел җәй күрше авылдан әнкәйнең апасының кызы безгә утырмага килде. Күрешмичә кыш чыккан арада Нәҗибә бөтенләй җиткән кызга әйләнгән иде. Бик озын тылымлы, аппак йөзле, әнкәйләр ягына охшап, сыек зәңгәр күзле, мул күкрәкле. Тик аның бер кимчелеге бар. Уң аягына ярыйсы гына аксы иде. Үзе бер дә алай хурланып утырмагандыр инде. Кич җитте исә, уенга чыгу ягын гына карап тора. Әнкәй аның колагына ярты сәгать буе үгет нәсихәт укып, синең өчен миңа җавап бирәсе, бер үк карап йөр дип 40 кат кисәтеп, көч хәл белән генә чыгарып җибәрә. Бер кичне Нәҗибә кара коелып, кәефсезләнеп кенә утырды. Орчык кабаларын җыеп куйгач, бүтән көндәгечә бизәнә түзәнә башламады. Әнкәй белән бергә урын җәеште дә, мыштым гына аның янына сәкегә менеп тә ятты. Минем урын идәндә иде. Мин дә үз урыныма чүмәштем. Күзгә йокы өленмәгән иде әле. Бер мәлне ипләп кенә тәрәзә җиткәнгә сискәнеп киттем. Ул да булмады. Нәҗибә ялт кына сәкедән торып та утырды. Кайсы бимазалы инде тагын? Әнкәйнең борын астыннан гына канәгатьсез мыгырдануы ишетелде. Миңа, Бурабек апа, миңа. Кичә үпкәләгән булган иде. Нәҗибә кабаланып сөйләнгән шәенә сәкедән сикереп тә төште. Аны-моны абайламый, минем өскә киттереп тә басты. Кеше таптап, йокыдан уятып, аксак-туксак башың белән кая барасың? Ачуым чыкканда, мин алай сүзләрнең тегесен монысын сайлап тормыйм. Нәҗибәдә минем кайгы юк иде инде. Ул өстенә юка бишмәтен элә-элә, аягы аксак-туксакның йөрәге зәгыйф түгел шул. Синеке кебек үк дөпелдәп тибеп тора дип үткер генә җаваплады да, ишекнең келәсен күтәреп чыгып та китте. Әнкәй урынында бөтерелеп, үз алдына нидер уйлап ятты бугай. Шактый озак кына торгач, ярар, улым чыксын. Төлкенең төне көне юк. Хәйләсе кара кургаш дип, ниндидер үзе генә белгән мәгънә белән әйтеп куйды. Аннан көрсенеп, син генә менә солдатка каралып кайтканнан бирле өйдә сүрсеп ятасың. Ярамас дип тапсалар да аяк кулың исән, берәүдән дә ким-хур түгел. Кеше арасында булсаң, укаң кыйлыр дисеңдер шул. Яшең бара. Менә дигән кызларны бүтәннәр чүпләп бетерә тора. Әнә, Түбәнеш Мустафаны да Фатихларның кызын ярашкан диләр. Бу җомгада никахлары икән. Бер дигән акыллы эшчән бала биянасына алтын килен дип өстәде. Йокы качкан иде инде. Әнкәйнең сүзләре ачуымны чыгарды. Җитмәсә, тагын Мустафаны теш арасына кыстыру саруымны кайнатты. Фатих кызы дигәнен беләм. Хәниянең тугай чишмәсеннән су күтәреп кайтканын әллә ничә тапкыр күреп калганым булды. Тулы гына гәүдәле, бит очы кызартып куям икән, гел алсу алма кебек кызарып тора. Мустафа шуны ала диген. Урынымда кыбырсып яттым да әкрен генә торып киенергә тотындым. Төн ортасында кая барасың син дә? Тәки йокламый икән әнкәй. Мендәреннән башын калгытты. Үзең бит кызлар янына куасың. Китчәле. Синнән дәрәтле сүз булдымы дигәндәй, әнкәй кулын гына селтәде дә, стена бүрәнәсенә башын терәп диярлек борылып ятты.
Ишек кашыгасына башымны бәрмәс өчен урталай бөгелеп дигәндәй, өй алдына чыктым да нигәдер көлемсерәп куйдым. Әнкәй килен сорый диген. Баскыч уртасына басып та шактый уйланып тордым әле мин. Аннан бер карарга килеп, гармун тавышы ишетелгән якка, инеш буена төшеп киттем. Безнең авыл кызык кына урнашкан ул. Шактый текә тау битендә урамнар аркылы да, торкылы да тезелеп киткән. Безнең урам тау түбәсеннән инешкә кадәр туп-туры булып сузылып төшә. Өстән элек байлар утары булган тирәдән яңа урам кушыла. Анысын югары дип йөртәбез. Бакча итәкләре инешкә терәлеп торганнар түбән очлар. Шул инешкене айырып торган каршы якта икенче авыл, аның аргы очына өченче авыл тоташып китә. Бары югы уртак. Күгеш тауына 3 авылның да балачагасы кайсы калай каретага, кайсы җиз таска утырып чанашуа, инештә 3 авылның да кыз кыркыны кир чайкый, апа җиңгиләр көянтә күтәреп Кизләү шишмәсенә килә. Шишмә янында тип-тигез булып җәелеп яткан үзәнлек бар. Яшь җилкенчәк кичке уенга шунда җыела. Ул кичне хәтерлим, йөзек салыш уенында җаза биреп Хәнияне җырлаттылар. Тавышы хәтәр моңлы икән. Күкрәк тавышы белән матур итеп Рамайны җырлый башлады. Төнгә каршы берәү моңлы итеп Рамай ayırılışu köyüm jırladı. Jırlap bitire almadı. Mustafa garmonun duuldatıp, кинәткенә ниндидер шаян, дәртле көйгә күчте. Ул егетләр тезелеп отырган бүренә читенә чүмәшкәнемне күреп алды да, уйнавын бүлеп, "Әхте егетләр, Касимның йокысы кача күрмәсен, читкәрәк шуышыгыз, урын җәйгез" дип төрттереп куйды. Сүзгә кеше кесәсенә керми шул. Мин генә менә ин кирәк чакта телемне авыз эчендә әйләндереп, 2-3 сүзне рәтләп әвәли алмыйм. Каршы якка тезелешкән кызлар арасында бер толымын күкрәгенә төшереп, кылтыгыланып утырган Нәҗибәгә күземнең агы белән карап куйдым. Шул лыкылдап өлгергәндер инде. Касим абый йоклап калды дигәндер. Әллә өеңә генә кайтып йоклыйсыңмы соң? Сиңа дигән кызлар да барыбер әле анасы алдында ими-ими утыра. Мустафаның шулай дип өстәп куюы тәмам ачуымны чыгарды. Ничек сикереп торганымны, ни рәвешле аның гармонына китереп сылаганымны сизми дә калдым. "Нанна, шамалап, кеше төсте шаяртканны да аңламыйсың." Кемдер мине терсәгемнән эләктереп читкә тартты. Мустафа күреге ярылган гармонына шаккатып дигәндәй карап торды да, тиен җитезлеге белән минем өскә ташланды. Безнең бәрелеш ни белән төгәлләнер иде, анысын белгәне юк. Ике арага аксаклый-токсаклый Нәҗибә килеп керде дә, минем беләгемә асылынды. "Касыйм абыкаем, уенның ямен бузма берүк. Әйдә кайтык зинһар" дип, ялына ялвара мине өйгә өстерәде. Икенче көнне Нәҗибә авылларына кайтып китте. Шул кичне мин Хәнияне урладым. Яфрак тәмәке дигәндә үлеп китә торган бер егетне шул тәмәке хакына ризалатып, төн уртасында кызны аларның мунчасына алып кайттык. Гөнаһысы кирәкми. Хәниягә кагылмадым мин. Бүтән булмышымны Мустафадан кахкаһәләп көлү тойгысы гына биләп алган иде. Безнең якта кыз урлау ят күренеш түгел. Андый хәлләр күрше-тирә авылларда да булып тора. Урланган кыз, хорланган кыз инде ул агайны. Җомга көнне никах укытасы идеңме? Карап карарбыз. Кем кемнең нәрсәсен укытыр. Таң сызылып килгәндә генә елап шешенеп биткән, тынсыз калган Хәнияне үзебезнең өйгә төшердем. Әнкәй әллә йокылы уяулы булганга артык күтәрелеп бәрелмәде. Әдәм рәте кылансаң дип гадәттәгечә канәгатьсез сөйләнеп алды да, әллә кайчаннан бирле Хәнияне алып кайтуымны гына көтеп торгандай, мич аралыгына урын түшәргә тотынды.
Алтын килен дип әйткәнең, син аязган икән дип тешемне рҗайттым мин. Безнең эш беткән, мулла чакырып, никах укытырга гына калды. Хәния ташсын кебек мишкә сөялеп тора иде. Минем сүзләремне ишеткәч, йөзен каплап, кычкыра еларга тотынды. Алдалый ул Рабига апа, алдалый. Әдәм көлкесенә калдырмагыз, кайтарып җибәрегез мине. Рабига апакаем, зинһарлап сорыйм. Килен көтеп зарыккан әнкәйнең тиресе калын иде. Күз яшьләренә сикереп төшмәде. Кыз баланың язмышы шул инде аның, Хәниякәем. Урлап ап кайттыларны, ярашып бардыңны. Касыймның сүзеп карап торуларына хәтле яратмыйм бит. Рабига апа, нинди хатын булыйм мин аңа? Ярашкан кешем бар. Ни йөзем белән аның катына кайтырмын? Кем сиңа аның янына кайтырга куша? Өебез бәләкәй булса, күңелебез киң безнең. Сыярбыз. Әнкәй күгәрчен урынына гырли үзе яткан мендәрне мич арасына ыргытты. Күз яшеңне әрәм итеп торма. Яши кирәге чыгар. Бар, башыңны терәп ал дип, Хәниянең терсәгеннән тотты. Елап шешенсә дә, хәтәр матур икән бу Хәния. Усал ялтыраган кара күзләре тәлгәштәге шомырт кебек. Ул әнкәйне каты итеп этеп җибәрде. Чыгармасагыз, тәрәзәгезне атып булса да барыбер кайтып китәм. Тик Касыймга хатын буласым юк. Аның сүзләрендә шул кадәр нәфрәт, алай гына да түгел, ниндидер җирәнү ярылып ята иде. Мин эндәшмәдем. Бөтен эшне әнкәй хәлитәсенә ышанып, Хәнияне мич аралыгына төртеп керттем дә, әнкәйгә баш белән генә ымлап куйдым. Янәсе, тынычландырасыңмы? Теләсән ишләт. Үзем иске бишмәтне кочаклап, өй алдына чыгып, ишек төбенә сузылып яттым. Күзне йомуга йоклап та киткәнмен икән. Күпме ятканмындыр, әнкәйнең дык итеп янтыгыма төртүенә күземне ачтым. Имгәк дигән, тора әле. Әллә чыгарып кына җибәрәсеңме? Бернинди үгеткә дә керми. Мустафа дип елый бит, йоммый түгә. Алла сакласын, авыр мазар юк микән? Бәләсеннән башаяк. Мин аңгы-миңге кыяфәттә торып утырдым. Кемнең Мустафаның баласын тәрбияләп үстерү минем уйнияткә керми иде. Алай гына да түгел, өйләнергә дә исәпләп торуым түгел әле. Әнкәйнең уйлаганы хак булса, шул гына җитмәгән иде. Мин өйгә кергәндә, Хәниянең инде тавышсыз калып үксегәне генә ишетелә иде. Мин аны мич артыннан йолкып дигәндәй тартып чыгардым. Элек күпереп, кызылланып торган иреннәре зәңгәрләнеп каткан. Чит-читенә бер төн эчендә буразналар сызылган. Ике озын толым итеп үргән чәче тузгып, юешләнеп биткән. Күзләренең дә төсе уңып, нуры сүнеп калгандай тоелды. Күңелемне кызгануга охшаш бер хис биләргә маташса да, сүземне сүз итү теләге көчлерәк иде. Нәрсә? Мустафа эшеңне бетергән идемени, һә? Минем шулай дип кырт кына соравыма Хәниянең йөзе җыерылып куйды. Күзенә ниндидер өркү йөгерде. Яшермичә әйт. Соңыннан барыбер беленәчәк бит. Әнкәй дә сүзгә кушыласы итте. Ул инде чынлап туйга әзерләнгән кешедәй бәбәй итәкле күлмәге өстеннән кара камзулын киеп куйган. Чәч башын кызыл чәчәкле ак яулыгы астына яшергән иде. Безгә сандыгы ачык кыз кирәкми. Авырың мазарың булса, уен уйнап торды, юк, кайт та кит. Хәния кызарган күз кабагын аска төшерде. Бер кадәр тонтыргач, "Эй Аллам, Рабига апакаем, кеше хурлыкларына калдырмагыз", диде, башын иеп кенә. Әнкәйнең талканы коры иде. Ике сөйләшеп тормады. Ишекнең келәсен генә күтәрде дә шунда амлады. "Хурлыкка каласын алданрак уйлыйлар аны, балакаем. Эш узгач түгел, жан күйекләре." Хәния ачык ишектән атылып чыгып китәргә ашыкмады. Хәле киткән кешедәй лып итеп сәкегә утырды да, тагын мышкылдап елап җибәрде. Мустафа белән икәү генә белә идек. Кеше телләренә керермен микәнни? Әнкәй Хәнияне жәлләп куйды бугай. Башыннан сыйпаган итте. Бездән чыкмас. Бар, азагы хәерле булсын дип, Хәнияне урыныннан торгызып чыгарып та җибәрде. Аннан мине эт итеп сүгеп аткач, камзулын салып ыргытты.
алды, башындагы яулыгын бүтәрләп ташлады. Нәрсә дим? Тормышымның кырт үзгәрүе шушы адымымнан башланды микән? Шушы төннән, Хәниянең күз яшеннән. Әнкәй бездән чыкмас дисә дә, минем теш сирәгрәк иде. Хәнияне урлап кайтуым турында да, кызның бирнәсе хакында да авыл өстенә таралырга өлгерде. Мустафаның егетләр яллап мине эт итеп кыйнап ташлавын искә төшереп торасым да килми. Чыннан да, арт санын җыя алмаган карт эттәй өйгә кайтып егылдым ул көнне. Әнкәй белән дә пычакка пычак килеп талаштык. Аның гаепләүләреннән соң мин үземне дөньяда бер адәм актык итеп тоя башладым. Үзе кычыткан сулары эшерә-эшерә, яраларыма бака яфрагы ябып бәйли-бәйли тәнемне давалый. Теле белән һәр көн ишетеп кайткан хәбәрләре белән җанымны әкрен генә үтерә бара иде. Синең аркада урамга чыгарлыгым калмады. Кеше бармак төртеп күрсәтә. Мустафаның ата-анасы Хәнияне алдырмаган. Башта чистарынып килсен, шуннан соң гына никахлашырсыз дигәннәр икән. Мустафаны яратуы хак булган инде баланың. Чистарынам дип ширмеш каршыгына барган, кан эчендә кайтып ауган, хәле авыр ди. Үлгән бичара. Иске зиратка күмдертми икән мулла. Керәшен зираты астына җирләргә булганнар. Анасына ни хәсрәт. Бу хәбәрдән соң мин үзем дә үләргә тиеш идем. Әмма яшисе килү теләге көчлерәк булып чыкты. Шул кичне мин авылдан чыгып югалдым. Хәниянең үлемендә үземнең тора салып турыдан-туры гаебем булмаса да, Мустафа белән икесе арасына кара йылан урынына үтеп кергәнемне акылым яхшы аңлый иде. Авылны, әнкәйне, үзем уйнап үскән урамны, су кыенган әрә елгасын, бәбкә үләнле ишек алдын, әткәйсез үткән бала чагымны һәм яшьлегемне бөтенләйгә калдырып, Албаба станциясенә ашыктым. Артыма соңгы тапкыр борылып караганда күреп калганым, җил капканы тотып торган юкә бауның шертләп өзелеп, әкрен генә җилфердәве булды. Абый җиңгәшәйнең туган ягы Әлмәткә китеп төпләнгән иде. Мең бәлә белән башта шулар янына барып урнаштым. Озын баракның бер бәләкәй генә пычмагында көн күреп яталар. Кичкенә балалары да бар. Артык кашык икәнем кычкырып торса да, алай тексе каршыламадылар тагын. Хәер, анда озакка тукталырга исәбем юк иде. Эш эзләп урамда йөргәндә, Камчаткага балык эшенә кешеләр кирәк дигән игъланны укыгач, тоттым да шунда язылдым. Кайда ул Камчатка? Мин анда нәрсә эшләргә тиеш? Авыл капкасына кадәр генә барып җитәрлек урысчам белән ничек көн күрермен? Мондый уйлар соңрак кына, инде поездда барганда гына башыма типте. Анда китүемә абый, эзләсәң, монда да эш бетмәгән булыр иде дип ризасызлык белдереп маташкан иде. Йөзе май кояшы урынына балкыган җиңгәшәй 6 ай дигәнче үтә дә китә. Барсын, үзенә акча да эшләп кайтыр, дөнья да күрер дип бик тиз авызын каплады. Ирлектәй ир-егет өчен нәрсә ул? Әнә теге сезонда кызларны җыеп алып киткәннәр иде, дөбердәп байып кайтып төштеләр ярты елдан. Минем апай тез астына 13 000 тәңкә бәйләп кайтып керде. Барсын, аркылы төшмә. Шул рәвешле күз күрмәгән, колак ишетмәгән Камчатка якларына китеп бардым мин. Поезд тәгәрмәчләренең эш пошыргыч бер төсле көенә оеп барган җиремнән тирә-ягымда көлешеп, күңел ачып утырган яшьләргә күз төшереп алдым. Аларның да минем кебек ялланып эшкә барулары. Уфадан, Чиләбедән килеп кушылдылар. Күңелләре күтәренке, кайберләренең инде 2нче, 3нче кат шул тарафка барулары икән. Бөтенесе руслар, татарлардан, мин дә Әлмәттән минем белән бергә язылган Зөфәр исемле ачык йөзле, тапкыр сүзле бер егет. Мин сүзгә әллә ни кушыла алмадым. Русчамда такы-такы. Аннан күңелне кинәт кенә әллә нинди шумда сарып калды. Билгесезлеккә күз төбәп юлга кузгалуымнан булдымы? Әллә инде кинәт кенә Хәниянең яшьле карашы исемә төшеп, җанымны айкап җибәрдеме? Үске киштәдә чалкан ятып, поезд түшәменә текәлеп баруымны белдем. Шул чагында аңладым мин, елларның гына түгел, атналарның да елларга тиң озынлыгын. Юлларның гына түгел, уйларның да иге
шиге юк икән. Поезд безне башта Хабаровск шәһәренә китереп җиткерде. Ят туфракка аяк басып, бер ара аңга киләлми тинтерәп басып торганнан соң юлыбызны дәвам иттек. Находкада гына карапка күчеп утырабыз икән. Ну, егетләр, күрәселәр алда әле. Җирән чәчле, соры күзле, сирәк тешле Дима исемле егет авызын йырып, безне диңгездә көткән маҗаралар турында тәмләп сөйләргә тотынды. Киң балаклы чалбар, иңсәләре салынып торган озын куллы бишмәт кигән бу егет башкалардан аерылып тора. Сүз сөрүшеннән төрмә шулпасы эчкәне дә сизелә. Шторм булса биттең, һәммәбезне бетереп сала. Әле сез диңгез авыруының ни икәнен белмисез. Нишава, беренче тапкырында гына шүрләтә. Кыз куенына кияүли кергәндәге кебек. Аның сүзләреннән барысы да авыз күтәреп ыржаеп көлешәләр. Минем генә тәнемә салкын йөгергәндәй булды. Тагын Хәния исемә төште. Диманың ары табан сөйләгәннәре бер колагымнан керде, икенчесеннән чыкты. Без поезддан кыйылганда кичке караңгылык ингән иде. Тирә-юньне рәтләп күзәтергә дә мөмкинлек булмады. Безне Советский Союз дип язылган, утлары балкып торган зур карапка төяделәр дә, янә юлыбызны дәвам иттек. Белдекле Дима әйтүенчә, Петропавловск дигән шәһәргә кадәр иркенләп йөзәчәкбез икән. Көн яктыргач, очы-кырые күренмәгән дәрья уртасыннан баруыбызны күреп, сөенергә дә, көенергә дә белмәдем мин. Авылда тау астында тыйнак кына аккан әрә суы мин бәләкәй чакта күземә шушы дәрьядай күренә иде. Баксаң, диңгездәге бер тамчы икәнлә ул. Егетләр Татар бугазы дип аталган урыннан үтеп баруыбызны әйткәч, җанымны нидер чеметеп, кисеп теле бузды. Зөфәрнең ара-тирә миңа татарча эндәшеп алуын исәпләмәгәндә, мин инде нишәнче көнемне җиддиятлар арасында, үз илемнән, үз телемнән аерым халәттә үткәрәм. Бәгыремне тагын нидер кидереп алды. Бу бугазга минем кебек шушында килеп җиткәч кенә үзенең татарлыгын исенә төшергән берәр бәндә исем такмагандыр бит. Теле телгә юкмаган Димадан сорашасым килсә дә, әлеге дә баягы үземнең урыс чамнан оялып, дәшми калуны хуп күрдем. Минем ише, әлегәчә бөтенләй дөньяны күрмәгән кешегә барысы да гаҗәп, барысы да әкәмәт иде. Карапның стеналарына беркетелгән асылмалы бишек кебек караватлар да, палубада үскән агачлар да, шушында ук эшләгән кибет, кинотеатр, ресторан да шаккатмалы иде. Йөзеп баручы кечкенә бер шәһәр диярсең. Мин генә түгел, бүтәннәр дә шулай уйлаган икән. Кайсыдыр акыллы башы, бу юлы Дима түгел, Чиләбе егете Лёша булды бугай, аңлатып китүне кирәк тапты. Андый-мондый гына карап түгел, дөрес булса, немецлардан кулга төшерелгән ди. Мин әткәемне немецлар үтергән татар малае. Шул немецлар төзегән затлы карапта күкрәк киереп барам дигән. Диманың диңгез авыруы турында сөйләгәннәре борчак шыттыру булмаган икән. 3 көн буе җай гына тирбәлеп барган җиребездән без дә штормга эләктек. Карап идәненә беркетелгән урындыкларга кадәр кубарылып чыкты. Идән тулы алма, консервы шәйберләр тәгәрәшә. Кем эшен, кем башын тотып шунда уный. Ай яман икән ул диңгез авыруы дигәннәре. Эшләр актарыла, күңел булгануга чыдар хәл юк. Күз алмалары урыныннан атылып чыгар хәлгә җитә. Нишлисең? Түзәсең инде. Шторм басылгач, кем шәй белән, кем тузлы су белән күңел булгануын басырга тырышып, мәш килдек. Петропавловск шәһәренә барып җиткәнче, бүтән андый мәхшәр кабатланмады. Ул шәһәрнең портына безне башка карапка күчереп утырттылар. Алютор районындагы Пахачи дигән поселокта эшләячәкбез икән. Анда барып җитеп, коры җиргә аяк баскач, байтак кына ушыбызга килә алмыйча торганны хәтерлим әле. Тирә-якның матурлыгы, көндезге кояш нурында Беринг диңгезе фирүзә төскә кереп җемелдәп ята. Дөрес, Пахачи дигәннәр ташка үлчим. Ни авыл түгел, ни поселок диярлеге юк. Безнең як авыллары белән бер охшашлык күрмәссең. Без шушында, кемдер Пахачи дисә, икенчеләр Пахача дип атый да аны балык эшкәртергә тиеш булабыз икән.
Яныбызда шарланган егетләр булуы ярап куйды. Минем ише яшел авызлар гына булса, төп башына утырып калас икәнбез. Дима белән Лёша кара куртка, кара резин итек кигән кечкенә буйлы, кысынкы күзле бер адәмнән кайсы бригада, эш хакы ничек, нишләргә кирәген җәһәт ачыкладылар да, нәрсәдәндер канәгать булмыйча, кулларын бутый-бутый бәхәсләшергә дә тотындылар. Аннан безнең бөтенебезне әйдәкләп, үзебезгә тәгаенләгән баракларга алып киттеләр. Тар гына, караңгы, иче тышы шыксыз бүлмәләрдә бер көн утырабыз, берни эшләми. Икенче көн үтте. Без инде аптыраша башладык. Шым гына утырыгыз, әле ашарыгызга бар, диде Дима, безнең кыбырсынуны сизеп. Хәзер үзләре килеп җитәчәк алар. Безнең забастовканың ни белән төгәлләнәсен беләләр. Ачык авызлар дип уйладылар бугай. Тотсыннар капшыкларым. Дима ямсыз итеп сүгенеп куйды. Без нинди бәягә сөйләшеп килгәнбез, шул хакка гына эшләячәкбез. Бәя төшереп торырга монда кызыл фонарьлы йорт кызларымы әллә без? Дөрес әйткән икән. Икенче көнне кичке якта без урнашкан баракка озын кунычлы итекләр кигән берничә ир-ат килеп, ниндидер кәгазьләр җилфердәтеп, эшкә алып чыгып киттеләр. Ап-пак булып ялтырап яткан балык өемен беренче тапкыр күргәндә, минем күзләр мөгаен маңгайга сикергән булгандыр. Зөфәр дә шундый хәлдә иде бугай. Әле тау-тау булып яткан балыкларга, әле бер-беребезгә карашып торгач, Зөфәр безнең инештәге ташбаш түгел инде булар дип тел шартлатып куйды. Ишемдә тагын нидер өзелде. Абый белән икәү әрәгә төшеп, әнкәйнең иске яулыгы белән балык сөзәргә маташуыбыз хәтеремдә яңарды. Безне бригадаларга бүлгәләп, төрлебезне төрле урынга тараттылар. Без шанда тузлаган селт балыгын тип-тигез итеп мичкәләргә тизеп барырга тиеш булдык. Бригадир дигәннәре аксыл чырайлы, аксыл чәчле, күк күзле бер немка икән. Ирененә ниндидер мыскыллы елмаю бергеп каткан. Әле безгә, әле биек өстәлгә таратып ташланган балыкларга карап алды да, егетләр, эшкә тотынганчы, йола буенча ана балыкны эзләп табыгыз инде сез, диде үтенгән һәм шул ук вакытта әмер биргән кыяфәттә. Көлсәң көл, йыласаң йыла. Балыкны да шулай җенескә аералар микәнни? Ул да булмады, Зөфәр ялт итеп өстәлгә сикереп тәбенде, ак тәнле балыклар өстендә ауный да башлады. Без шак катып, авыз ачып карап торган арада, шалбар аелына эләккән бер балыкны немкага сузды. "Вот, пожалуйста." Немканың ирен читендәге баягы мыскыллы елмаюы югалып, йөзе күзгә күренеп җылынып китте. "Ну, хитрый татарин", дип башын чайкады да, эшкә тотынырга кушып, яр буена китте. "Каян булай башың эшләде?" Мин сокланып та, бер кадәр көнләшеп тә Зөфәрнең аркасыннан кагып алдым. "Соң шул немец маржасына сер биреп торырга?" Зөфәр авызын җыя алмыйча, симез балыкларның әле берсен, әле икенчесен тотып карады. Егетләр аңа мактау сүзләре яудыра башлагач, кыланып уялган да итте дә өстәл өстеннән сикереп төште. Безнең тормыш ипләп кенә үз көенә ага башлады. Эшкә барабыз, мичкәләргә балык тезәбез, шул мичкәләрне төрле корабларга тиеп, чит илләргә озатабыз. Ир-атлар арасында руслар һәм хохоллар күп, ә кызлар бригадасында киресенчә рус кызлары юк, татарлар, украиннар, немкалар тулган. Читтән күзәтеп торуы кызык үзләрен. Эш беткәч, бер чылбыр булып тезеләләр дә диңгез буенда йөриләр. Кыр казлары кебек тезелеп китәләр, тезелеп кайталар. Безнең егетләр аларны күзләп, кем кайсы белән парлашып та өлгерде инде. Мин исә кызларның үзара татарча сөйләшкәнен ишетеп, алар белән авыз тутырып үзебезчә аралашыр өчен генә яннарына баргалыйм. Зөфәр бик дәртле булып чыкты. Аксубайдан килгән бер кыз белән ныклап танышып, төннәрен күзгә башка да күренмәскә әйләнде. Мине дә кыстап карады да, файдасыз икәнен аңлагач, тел тибрәтеп сүз катмады. Ә минем исә күз алдымда Хәниянең яшьле карашы катып калган иде. Башыңа төшсә, башмакчы буласың ди торган иде минем әнкәй. Килгәндә урысча ике сүзне көчкә укмаштырып әйтә идем, тора бара тел шарланды тагын. Буш вакыт булганда күршедәге Ачайваям, Апука поселокларына баргалый торгач, анда яшәүче чукчылар, коряклар белән дә хайран гына аралаша башладык.
Кыскасы, Себернең кырыс тормышына, ачы җилләренә, диңгездәге давылга, мәңге бетмәс булып бар тарафка таралган балык исенә дә күнегеп киләбез. Монда килгәч, әнкәйгә бер хат җибәрдем. Үземнең исәнлекне белдерү хаты гына иде ул. Җавабын гына кулыма алу насыйп булмады. Ник дигәндә, мин санаулы минутлар эчендә җыенып, Пахачидан да качып киттем. Ул көнне без кара икра, кызыл икра, балык тулы эреле-ваклы мичкәләрне карапка төяп бетергәч, караңгы төшеп килгәндә, диңгез ярында көйләнгән палаткага кереп утырдык. Егетләргә ярып, мин дә сыра самогон ишене авыз итәргә өйрәнгән идем инде. Авырыштан соң шул палаткада аяклары кәкрәеп, өсте кубып беткән өстәл тирәли тезелешәбез дә, калай кружка белән генә җип бәрәбез. Тәннәр язылып, җилкәләр турайып киткәндәй була. Палатканың җил уңаена селкенеп торган, пычраклыктан нинди төстә икәнлеге аерылмаслык хәлгә килгән чүпрәк ишегеннән диңгез яры буйлап барган кызлар төркеме күренде. Яңалар бүген килеп төштеләр. Егетләрнең берсе аскы теше төшкән авызын килбәтсез ярып, күзен кысып алды. Нишава күренгәннәре бар. Берсе генә мескен. Аксак аягы белән шушында кадәр килмәсә, көмешкә шаукымыннан минем дә күңелем күтәренке иде. Мин дә авызымны ярып, урынымнан кузгалып, палатка ишегеннән башымны тыктым. Карадым да, үземнән 10-15 адым ераклыкта кымда ис калдыра-калдыра атлаган моңсу кыяфәтле кызлар арасында кичке караңгылык иңеп барган яр буенда туганым Нәҗибәне күреп, мизгел эчендә айнып киттем. Күзләремә ышанып бетмичә, кирфекләремне шилт-милт йомгалап карадым. Юк, анда чыннан да уң аягына аксый төшеп, өстенә сырган бишмәт, аягына резин итек кигән, яулыгын муеныннан урап бәйләгән озын тылымлы Нәҗибә атлы иде. Мин шунда ук өстәл артына кире үз урыныма лапылдап утырдым. Кыяфәтемә игътибар итүче булмады бугай. Ихахайлап, яңа килгән кызларны тикшерергә тотындылар. Мин исә бу тирәдән уттай качкандай тизрәк югалырга теләп, җәһәт кенә тордым да, башымны бишмәт якасына яшерә-яшерә, кызу адымнар белән үзебезнең баракка юнәлдем. Белмим, Нәҗибәне күрү ни өчен шул кадәр куркыткандыр мине. Бүгенгә тиклем шул сорауыма җавап таба алмыйм. Дөньяның искиткеч тарлыгына шакката әйберләремне җыештырырга тотындым. Менә шушы минутта Нәҗибә минем яныма килеп керер дә, йөземә төкерер дип шүрләдемме? Ишеткәндер бит инде ул. Авылда минем аркада ниләр булганын да, әнкәйне япа-ялгыз калдырып, авылдан чыгып качканымны да беләдер. Шушы гынахларымны тагын бер кат исемә төшерер өчен әллә кайдагы, төпкелдәге бер авылдан Камчаткага, җир читенә кадәр килеп җиткәнме? Әйтерсең, җир шарында Нәҗибә акча эшләп кайтыр бүтән бер генә почмак калмаган. Нәкъ менә мин сыйну тапкан диңгез буена килергә кирәк булган аңа. Аксак килеш көмешкә алганда кем бирегә җибәргән үзен? Башымда бер артлы шушындый котсыз, мәгънәсез уйлар йөгереште. Самогон кызуыннан йөзләре чыгындыр төсенә кергән Зөфәр кайтып кергәндә, мин барлы-юклы нәрсәләремне төйнәштереп бетергән идем. Тагын ярты сәгатьтән мичкәләр төялгән карап яңадан кузгалачак. Ничек тә шуңа Петропавловскига кайтучы карапка эләгергә. Артык күзләрдән, артык авызлардан ераккарак улагырга кирәк. Тю-тю, төнлә сукырга җыендыңмы әллә? Тозсыз шаяртуыннан кызык тапкандай, Зөфәр үз алдына хихылдап куйды, башындагы кепкасын йомарлап караватына тындырды, үзе шуның өстенә корсагы белән менеп ятты. Аның күрми калуы хәерлерәк иде дә, нишлисең? Кайтып керде бит. Мин ни дә булса әйткәнче, бәхетемә гырлап йоклап та китте. Аңа карап тордым да, башкалар күзенә чалынганчы дип, кабаланып чыгып киттем. Алга таба тормыш күрсәтер, Зөфәргә хат язармын, соңгы айда эшләгән өчен акча да алынмаган, кул куяр, алыр, якташ башы белән алдауга бармас әле. Атна сайын мичкә тиеп, без инде барыбыз да шарланып беткән идек. Карапның кай почмагында нәрсә икәнен дөм караңгы төндә шәмсез дә эзләп таба алабыз. Иң җайсызы, кеше карага сиздерми яр буеннан узып китү. Эш сәгате бетте бетүен. Шулай да
Кемдер палатка эчендә кәеф сафа корып утыра, кем көймә белән кайтып төшә, кем диңгез буенда ук балык чистартып мәшәләнә. Нигә? Ни өчен алай булгандыр? Карапка үтеп керүгә миңа бернинди тоткарлык чыкмады. Мине абайлаучы, барлыгымны белүче, бу тормыштан да качып китүемне күреп калучы табылмады. Карап кузгалып киткәндә минем баштагы көмешкә парада тулысынча таралып бетте бугай. Шул чагында гына мин үземнең нишләвем турында уйлый алдым. Нишләдем инде мин? Я? Ни өчен әле якташым гына түгел, бик якын туганым, ике туган сеңлемне кочаклап күрешер. Аннан әнкәй турында, туганнар турында, авыл турында бәйнә-бәйнә сорашыр урында ниндидер җинаятьче кебек караңгы төндә качып китеп барам. Сеңлем иде бит ул минем. Туган җиремнән аның һавасын, аның сулышын, аның хәбәрләрен алып килгән якын туганым иде. Бәлки, әнкәй аның шушында минем янга ук киләсен белеп, төн утырып хат язгандыр. Нәҗибәнең яулык ишына тереп, миңа дип хәбәр җибәргән булгандыр. Нишләп үз язмышыма үзем хуҗа була алмыйм соң мин? Җил иссе дә авырга торган черек капка баганасы кебек шайкалам да шайкалам. Миңа котышкыч авыр иде. Тешләремне кысып, яңак сөягемне чәйнәп үзәрдәй булып балык мичкәләр арасында кысылып барган җиремнән бүредәй уларга җитешкән идем. Кем белә? Озак кына шул почмакта бер ялгызым уйланып барсам, мин бәлки акылдан да язган булыр идем. Тик мине күреп алдылар. Мичкә арасыннан сөйрәп чыгардылар. Карт матросларның берсе миңа әллә кызганып, әллә җирәнеп карап торгач, "Түзмәдек" дигән дип әйтеп куйды. Күрәсең, ул мине авыр эштән шушы рәвешле качып киткән дип уйлады бугай. Рәхмәт аларга. Җирәнсәләр дә читкә этәрмәделәр. Тартырга, эшәргә бирделәр. Тамакны туйдырдылар. Артык сораулар белән йөдәтмәделәр. Мин Петропавловск портында төшеп калдым. Кая барасымны, нишләргә теләгәнемне белми идем. Кесәдә ярыйсы гына акча бар, хәт шунысы күңелне җылыта. Нишләргә? Владивостокка кайтучы карапка утырып, шул тарафка юл тотаргамы? Әллә бу төпсез диңгезләрен, океаннарын, күз алартып яткан балыкларын ташлап, үзебезнең якка ук кайтып китәргәме? Ниме миңа диңгез? Моңа кадәр 2 кулачлык тар елга буенда яшәдем, үлмәдем бит әле. Ә бит ныклап уйлап карасаң, кайда да бер кояш, тик авылга юллар өзелгән шул. Мин күңелемнән үземне кеше үтерүче итеп тоя идем. Бу хис айлар үткән саен отыры көчәя генә барып җанымны талкый. Әнкәй, аның иртә картайган йөзе, кеше арасына чыгарлыгымны калдырмадың дип битәрләүләре искә төшә. Шуларның барысын бергә минем алда бер гаепсез хәниянең күз яшы томалап ала. Уйларымны уртаклашырга теләгәндәй, баш очында саран гына балкыган кояшка күтәрелеп карадым. Чыннан да, кайда да бер кояш ләбаса. Нәҗибә белән күрешүдән качуым, үз-үземнән качырга маташуым булган икән. Соңыннан да терсәкне кайырып тешләрдәй булып, әллә ничә кат үкендем. Мин сеңлем артыннан йөгерергә, аны кысып кочаклап алмасам да, кулларыннан тотып күрешергә, күзләренә карап әнкәй турында, төн йокыларымны урлаячак туган авылым турында сорашырга тиеш идем. Бер кая да китмәдем дә, кайтмадым да. Күзләрем кая төбәлсә, шул якка атлаган җиремнән порттан әллә ни ерак булмаган ашхана ишеге төбендә аңыма килдем. Тамак кайгысы юк иде юклыкка. Аякларым шушында алып килгәч, эшкә үттем. Җәймә мазар ябылмаган агач өстәлләр тирәсендә анда-санда 3-4 кеше генә утыра. Уйсыз-хиссез генә мин дә шул өстәлләрнең бер сартына барып урнаштым. Алдымда торган тоз, борыч, горчица савытына, кара икмәк телемнәре тезелгән тәлинкә ташына нигәдер аптырап карап куйдым. Нигәдер дип, кайчандыр ак булган савытларның бармак эзләреннән катып каралып калуына шаккаттым бугай. Безнең әнкәй усал, кырыс кына түгел, бик чиста кеше иде. Тастымал җәймә ишене, мичтән сибереп алган көлне или дә шуннан силти ясап юа. Барлы юклы савыт сабаны да ком белән ялтыратып кына тора. Ә монда мин үз алдыма онытылып шактый утырганмындыр мөгаен. Бәлки, йоклап ук киткәнмендер. Ресторанда утырмыйсыз. Ашарга кирәксә, үзегез барып аласыз, дип кыркы гына дәшкәнгә күземне күтәреп карадым. Минем каршымда култык астына кечкенә табак кыстырган тулы гына гәүдәле бер кыз басып тора иде.
Ак халатының урта тимәсе өзелгән, өчпочмаклап бәйләгән ак косынкасы астыннан сап-сары чәчләре бүселеп чыккан. Халат эченнән кигән күлмәк якасының бер очы эчтә бөгәрләнеп калган. Караңгы зәңгәр күзләре миңа әллә ачуланып, әллә нәфрәт белән карый. Һәр хәлдә аларда җылылыкның әсәре дә юк иде. Шулай да бу сары марҗага ачуым килмәде. Чөнки мин бу ашханәгә тамагым ачлыктан кермәдем. Ашасам ни, ашамасам ни. Бер сүз дәшми генә урынымнан кузгалып, ишеккә юнәлгән идем. Марҗаның "Ши калды, бәрәңге пюрасы, балык, әйдә, салып бирәм" диюен ишеткәч, туктап калдым. Ишек төбендәге өстәлгә өелгән пычрак подносларга күз төшердем. Минем терәлеп басып торуыма ачуы чыккандыр, марҗа җил-җил атлап каршыма килеп басты. Култыгындагы табакны әллә кая гына ыргытып, әллә каян гына төсе җуелган чүпрәк алып, подносларның берсен дөбер шатыр сөрткәндәй итте дә, дык итеп кулыма да тоттырды. Миңа ничарадан бишара кыяфәттә аның артыннан атларга гына калды. Безнең авылда моның ише хылыклы кешеләрне җен тоттым дип йөртәләр. Кулы кулга иярми сары марҗаның. Мин әле нәрсә ашарга теләвемне рәтләп әйтергә дә өлгермәдем. Тирән төпле тәлинкәгә ап-пак чучка майлары йөзеп иргән чөгендерле ашны шупырдатып салды. Шите берничә җирдән кителгән сой тәлинкәгә олы чумыш белән бәрәңге буламыгы китереп каплады. Аның янына балык кисәге куйды да, нәрсәсендер ошатып җиткермәде бугай, кире алып табага ыргытты. Миңа дигән буламык янына зуррак кисәкне лапылдатып салды. Күзендәге баягы ачу ниндидер кызыксыну белән алышынгандай иде. Ялгышмаганмын икән. Безнең авыл кибетендәге кебек агач төймәле чутта шалт-шалт санаганнан соң, маңгай чәчен бармагына урый-урый капыл гына: "Сез казакмы әллә?" дип сорап куйды. Авылда гомер буе татар булып йөрдем. Пахачида гел рус кешесенә охшаталар иде. Монда казак. Ачуым киләсе урынга кинәт кәефем күтәрелеп китте. "Юк, татар мин. Татарин" дип ишеккә аерып әйттем дә, үзем дә сизмәстән теге сары марҗага күземне кысып куйдым. Артык нәрсә сөйләп тормыйм. Безнең танышуыбыз әнә шулай башланды. Кияүгә чыгасы килеп, дәрте ташып торган, миннән берничә яшькә өлкәнрәк Катя минем дуамал холкымны да, тормышымны да күз ачып йомган арада үзгәртте дә куйды. Минем җаным белән дә, тәнем белән дә беркемне дә яратканым юк иде. Дөресен әйтим, Катя белән бергә яшәгәндә дә мин мәхәббәт дигән киноларда шаккатып карый торган олы хистең ни икәнен белмәдем. Катя да минем җанымны түгел, киң җилкәләремне, озын буемны, күрәк йөзедәй учларымны үзенә ир итеп сайлаган иде. Яшәлде инде. Ике дуамал бер түбә астына кергәч төрле чаклар булды. Шапшаклыкны җенем сөйми иде. Аңа да ялашасың икән. Улыбыз тугач, без ирексездән бер-беребезгә бөтенләйгә бәйләнгәнебезне аңладык. Төзелешкә эшкә урнаштым. Анда көннең генә түгел, гомернең үтүе дә сизелми иде. Акчаны әйбәт эшләдем. Катяга әйтеп тормый гына ай сайын әнкәйгә акча сала идем. Әнкәй бер хатында үзең бер булса да кайтып күренсәң иде дип язгач, чаркышлар урынына талпынып та куйган идем. Катя кеше тырнагы белән каршы килде. Янәсе, яшь бала белән шул кадәр ерак юлга чыгарга, Володя бераз исәйгәч кайтып килергә дип сөйләштек тә, бу турыда башка сүз кузгатмадык. Әнкәйнең хатлары кырыс иде. Касыймның малае, Рабига белән Нигъмәтҗанның аныгы Володя булмаса, бүтән исем биткән идеме дип рәнҗүен белдереп турыдан ярып язды. Улы Касыймның күптән инде үз төсен генә түгел, исемен дә җуеп Коллега әйләнгәнен ул белми иде. Безнең урамдагы тол карчыкларның берәм-берәм үлә баруын, күрше тирәнең бер-бер артлы шәһәргә китеп баруларын, урамның ятимләнеп калуын да яздым. Мустафаның солдат хезмәтенә киткәннән соң минем кебек үк бер марҗага өйләнеп, җәһәннәм шитендә яшәп калганлыгын элегрәк хәбәр иткән иде. Аларның нигезендә дә беркем калмаган икән. Әткәсе белән әнкәсен җирләгәч, Мустафа тәрәзә капкачларын кадаклап киткән. Бер үзем көн итәрлегем юк, абыем үзләренә Әлмәткә алып китә. Күрше авылдан берәү өйне сүтеп алырга ризалашты.
Җил капканы сүтеп, син җибәргән акчага урыс капка ясаткан идем. Шул бигрәкләр дә жәл булып, әрәм булып кала инде. Шул капканы кайырып, ачып, кайтып керерсең дип тилмерепләр көткән идем. Тәки кайтмадым. Атаң салган ине сүтүләренә йөрәгемне кысып ризалашкан идем. Синең төсең дип ясаткан капкага кул кайгарым күтәрелми. Анысын сүттермәм инде, дип үпкәләп тә язды. Мин барыбер кайта алмадым. Киләсе җәйгә дип сузатыргач, көзге көннәрнең берендә абыйдан хат килеп төште. Әнкәй көз башында ук мәңгелеккә китеп барган икән. Исән чакта кайтып күрмәгәнне үлгәч тә барыбер кайтмас идең. Шуңа борчып тормадым дип, үпкәсен дә, рәнҗешен дә, нәфрәтен дә бер хатка салып язган иде абый. Туган ягым, туган телем белән бәйләп торучы бердән-бер җеп тә шартлап өзелде. Әнкәйнең кәкре-бәкре хәрефләр белән булса да үзебезчә татарча язылган хатлары минем күптән бозга әйләнгән йөрәгемнең нәни генә пешмаганда пыскып янган учак иде. Ул да сүнде. Мин үземнең кем икәнемне әкрен генә оныта барырга мәҗбүр ителгән идем. Мимылдап торган чучка итеннән пешерелгән борщ, щи ашап, Пасха бәйрәмендә Катяның суган суына мана-мана кызарткан йомыркаларын авыз итеп, пычмакта урын алган иконаларга күнегеп, чын исемемне җуеп, төссез бер җан иясе булып гомер кичерә идем. Мин бит үз балама авыз тутырып, үз телемдә улым дип дәшү бәхетеннән дә мәхрүм идем. Кем белә? Әгәр гаилә тормышының башында ук үз хукукларымны телем белән түгел, йодрыкларым белән дауласам, башка чаракта булыр иде. Терсәк якында, тешләп кенә булмый. Бер вакыт улым мәктәпкә җыенып, ишек алдында хушлашканда, ул миңа «До свидания, папа» дип кул изәде. «Улым» дидем мин, кисәк күңелем тулып. Улым кырт борылып карады. Әнисенекенә охшаган кара зәңгәр күзләре ачулы кысылды. «Ты чё, пап? Опять на своем?» диде дә, җирдәге балчык катысына ботинкасы белән дык итеп төрткәч, башын шайкап йөгереп китеп барды. Иңсәләремне кинәт баскан авырлыктан иелә төшеп, барасы юлымны дәвам иттем. Элек бу урамны Речная дип йөртәләр иде. 65тә исемен үзгәрттеләр, хәзер Космонавтлар урамы дип атала. Ул минутта минем белән нинди көч идарә иткәндер, урам чатыннан борылмадым. Аякларым үзеннән-үзе кай табадыр атладылар да атладылар. Язмыш минутын океанның Авачинск култыгы ярындагы Петропавловск-Камчатский шәһәрендә бөтенләйгә беркетеп калдырыр дип кем уйлаган? Океанын да, диңгезен дә, шәһәрдән бик ерак булмаган Корякская, Авачинская дип аталган сопкаларны, Козельский, Аак, Арик вулканнарын күрергә насыйп булды. Мин аларны татарча ничек атарга белмичә, күңелемнән генә баш ватып карап тордым. Үзебезнең Күгеш тавы белән чагыштырып, күңелемнән генә үксеп еладым. Сер тулы гүзәл күлләренә, ярга түгел, йөрәгемә килеп каккан диңгез дулкыннарына карап, тагын үзебезнең авыл турында уйландым. Кайдадыр еракта, шул диңгездән бик күпкә ары, кичкенә генә булып, безнең Әрә елгасы да агып ята бит. Аның сулары кай елгаларга килеп кушыладыр да, диңгезнең кай дулкынына әверелеп, минем аягыма килеп сарыладыр. Анда җәйләре дә җәй, кышлары да кыш төследер. Җәен үтеп алырдай булып кыздырган кояш, кышын киез итек белән баскан саен шыгыр килгән карлы сукмак килеп ятадыр. Ә монда июнь җитә, июль ае үтеп бара. Салкын томан, вак яңгыр теңкәгә тия. Элегрәк сагыну һәм җирсү дигән нәрсәләр күңелемнең үземә үк билгесез бер сандыгында бикләнеп ятканнар бугай. Соңгы елларда шул сандыкның әллә капкачы кубарылды, әллә төбе төшеп китте, миңа әллә нәрсә булды. Булай да артык яме булмаган тормышның бөтенләй мәгънәсе калмагандай тоела башлады. Шундый уйлар чылгынына чумып, аякларыма ереп, гәүдәмне өстерәп дигәндәй генә атлаганда, колагыма ниндидер гаҗәеп әһәңле бер көй ишетелгәндәй булды. Мин үз колагларыма ышанмыйча башымны күтәрдем. Порт каршындагы кибеттән бер төркем кызлар чыгып килә.
Үзләре гөр-гөр сөйләшәләр. Ниндидер моң белән, аһаң белән сөйләшәләр. Алар татарча сөйләшә иде. Құлағыма түгел, құшағыма татлы бір әрнү сарылғандай булды. Мин үз-үземне белештермичә аларга таба йөгерергә тотындым. Үзем йөгерәм, үзем кулларымны тиле кеше күк болгый-болгый сөйләнәм, кычкырам, татарча кычкырам. Кыргый җәнлек кебек ыргылган, шашкан йөзле кешене күреп курыкканнардыр мөгаен, кызлар шыелдашып, шаулашып, үзләре дә йөгерергә тотындылар. Читтән карап торган кеше булса, ни уйлар иде икән? Алдан бер-берсенә бәрелә сугыла кулларына капчык сумка тоткан кызлар йөгерә. Алар артыннан бар кеше дә кычкыра, чигә чәчләренә бик иртә шал конган ир заты чаба. Кызлар, туктагыз зинһар! Дип ачыргаланып, дәшүм кайсысыныңдыр колагына барып иреште бугай. Кызларның берсе туктап калды. Башкаларны да туктатты. Яннарына барып җитүгә, берсенең икенчесенә берәр псих була күрмәсен дип татарча әйтүен ишеткәч, мин кызларны берәм-берәм кычаклап еларга тотындым. Битем буйлап ихтиярсыз күз яшьләре бага. Үзем елыйм, үзем, кызлар. Курыкмагыз. Татар мин, сездә кебек үк татар. Инде күптәннән шушында яшим. Бер авыз татарча сүз ишеткәнем юк иде. Сезнең сөйләшкәнне ишетеп, артыгыздан йөгердем. Бәгыркәйләрем, шул кадәр моң итеп сөйләшәсез. Туган якларда, туган телкәйләрдә бик сагындырды. Ни сөйләгәнемне үзем дә аңламыйм. Кызларның бер-берсенә карашып торуларын күреп, тиз генә китеп бармасыннар берүк дип, ашыга-ашыга шулык сүзләремне тагын кабатлыйм. Соң абый, марҗага өйләнмәсәң, үзебезнең татар кызлары беткән идеме сиңа? Дип төрттөреп куйды кызларның бер шаясы, нечкә кашларын дугаландырып. Ә безнең кызларны урыс егетләре чүпләп тора. Аңламассың инде, дип моңсуланып өстәде икенчесе, карлыган күзлесе. Минем үз кайгым кайгы иде. Кызлар, сез каян булай? Җыйнаулашып, сез дә авылдан качып киткән җаннармы әллә? Сез дә дигәч, үзең авылдан качкан инде син абый. Без сезонлы эшкә генә ялланып килдек. 6 ай балык сасысына батып, игә кайтып барыш. Менә кибеттән алка, тимә ише әйберләр җыеп чыктык. Бираздан Владивостокка карап китә. Шуңа утырабыз да, эй абый, бәхетеңне җир читенә китеп эзләмәсәң. Әйдә Зәйтүнә, тагын уксытик әле бу авылдан качкан татарны. Ничек әле безнең җир? Баягы чая кыз карлыган күзгә елмаеп карады да, алар икесе моңлы тавыш белән җыр сузып җибәрделәр. Уфа тараклары алдым чәчләремне тарарга, таулары биек юк баскычлар сагынганда карарга, таулары биек юк баскычлар сагынганда карарга. Җырга ияреп, мин инде күзләремнән аккан яшьләрне сөртергә дә онытып, кызлар әйткәнчә үксеп елый идем. Бу җыр бетеп, кызларның Зәйтүнә дигәннәре әкрен генә ромай киен җырларга тотынгач, йөрәгем урыныннан купты. Төнгә каршы берәү моңлы итеп Күз алдыма яшен оты яктырткандай, когыш тавышы астындагы кичке уен, мәхәббәтле карашын Мустафага ташлый-ташлый җыр сузган Хәния шәүләсе пәйда булды. Мин яралы аю кебек үкереп җибәрдем. Җырлама! Җырлама! Учларым белән йөземне каплап, җиргә тезләнгән халәттән мин кызларның әкрен генә бер-бер артлы китеп баруларын сизеп тордым. Чая кыз кире борылып килде бугай. Кыяр кыймас кына минем чәчләремә кагылды. Абай, кайтасы килгән кешегә юллар бикләнмәгән бит дип, гади генә әйтеп куйды да, кызу адымнар белән башкалар артыннан атлады. Юллар бикләнмәгән анысы. Күңелләр генә 1000 йозакка бикләнгән кебек. Бу кызлар белән күрешүдән соң, мин ел сайын сезончыларны шушы портта көтеп ала торган булдым. Якташларымны күрмәмме, үзебезчә сөйләшүләрен ишетмәмме дигән теләк мине яр буена әйдәде.
Бәхет дигәннәр ел сайын елмаймаса да, әллә нигә бер булса да мин сагыну сагышын мизгелгә генә басарлык очрашуларга тап була идем. Шул бер мизгел киләсе елга кадәр сезончыларны каршыларга килгәнче яшәргә көч бирә иде. Кеше картая барган сайын үткән тормышының һәр көне, һәр сәгате турында кайта-кайта уйлана икән ул. Мин дә узган юлымны барлыйм. Күңелем күтәрелеп, йөзем яктырып китәрлек бер генә мизгелне дә исемә төшерә алмыйм. Алай дисәң, кыл урталай, авылда һәм читтә дип икегә бүленгән тормышның беренче бүлегендә яктылык та булган да баса. Кадере генә беленмәгән. Ачлыгы, ялангачлыгы, әтисез көн күрешнең бар ачысы белән янәшә газиз кешем, әнкәм, шомырт исләренә күмелеп утырган үз урамым, бәпкә үләнле ишек алдым, тәгәрәп үскән тауларым бар иде. Гомернең икенче бүлеген мин 7 ят арасында килмешәк булып үткәрәм. Монда минеке дип авыз тутырып әйтерлек бер нәрсәм дә юк. Хәтта үз канымнан яралган бердән бер улым да миңа ниндидер икенче сорттан булган кеше итеп карый бит. Монда минем телемә дә, җырыма да урын юк. Мин гомерем буе җан асрап кына яшәдем. Нәрсәдер көтеп, ул нәрсәнеңдер бер көнне табыласына өмет итеп, шул табылганнан соң гына җиңел сугыш белән чын-чынлап яши башларыма ышанып. Көзгегә күтәрелеп караган бер мәлемдә үземнең чәчләре шаларып, иң башлары салынып төшкән, инде гомер күзенә якынлашкан бер карт икәнемне күреп, имәнеп киттем. Миңа ашыгырга, бик тә ашыгырга кирәк иде. Тормыш минем улымны, Владимир Николаевичны да ир уртасы итәргә өлгергән иде. Аның да чигә буйларында мул гына булып кар бөртекләре егылып килә. Рәхмәт аңа. Мине сәфәргә алып чыгудан баш тартмады. Катя Екатерина Дмитриевна хәзер көннең күп сәгатен кара яулаган беркәнеп, гыйбадәт кылып утыруда үткәрә. Аны ерак юлга кыймылдату турында әйтеп тә торасы юк. Ерак дип, хәзер айлар буе юл йөрисе түгел анысы. Самолет белән күз ачып йомган арада җирнең икенче читенә барып төшәргә була. Елизово аэропортыннан Мәскәүгә очучы самолет шулай итеп безне туган якларга якынайтырга алып китте. Арада меңнәрчә чакрымнар түгел, төп төгәл ярты гасыр җәйрәп ята иде. Бу кыттышкыч иде. Үлет җире кырып салган, я булмаса җир упкан диярсең. Кечерәк авыл хәтле булган бер урам баш аягы белән юкка чыксын әле. Өске урамнарда өйләр күзгә ташлана-ташлана ул. Анда да минем ише карт кыры гомер кичерәдер. Каралып беткән түбәләр шул хакта сөйли. Мин кирделе-чыктылы уйларымны онытырга тырышып, күзләремне тагын бер ачтым. Бер йомдым. Көчкә кыймылдап урынымнан кузгалдым. Аякларымны өстерәп дигәндәй, ялгыз капка янына килдем. Аңа арынсам, ниндидер куркыныч хәл булудан курыккандай, тоткасына сузылган кулымны утка пешкән төсле кире тартып алдым. Югыйсә, капка үзе үк йылый-йылый ачылып, мине эшкә чакыра иде. Эшкә дип, анда үтәр өчен капкадан үтү мөһим түгел. Һәм теге ягымнан, хәт бу ягымнан әйләнеп үт, кай тарафтан гына атласаң да, сине өнсез чокыр гына көтеп тора. Безнең нигезме ул? Башкаларныкымы? Бу куркыныч бушлыктан кайчандыр тәпи баскан сукмакларны эзләргә маташу үзе кытышкыч иде. Мин моңа кадәр булай да бар авырлыклардан, бар мәшәкатьләрдән урап үтеп кенә котылмакчы булып яшәдем бугай. Бу юлы әйләнеп үтәсе итмәдем. Батырлыгымны җыеп, капканы әкрен генә эшкә таба иттем. Ул бил тиңентем үскән әрекмәннәргә, кычытканнарга, әремнәргә терәлеп, йыламсырап туктап калды. Минем төсем буларак сүтелмичә калган капкамы бу? Түгелме? Әрем ачысыннан ачырак бер әрнү белән яна як-ягыма карандым. Бәлки нәрсәгә дә булса, әнкәй карашы ягылып калгандыр. Тирә-як рәхимсез иде. Җавап табылмады. Мәңге бетмәс сөялләр белән чуарланган учларым капканың мүкләнеп беткән тактасын капшап узды. Сукыр кешедәй
шушы капкадан үземне эзләвем түгелме? Гомер капкасы диярсең. Аны да бит ачасың да ябасың икән. Яшәгәнең, яшәмәгәнеңне сизми дә каласың. Кем белә? Абынмый сөртенми яшәгәннәр өчен бәлки гомер капкалары да бәхеттән кыйладыр. Улым баядан бирле бер сүз катмый, бер кадәр ара калдырып, минем арттан атлап килә иде. Без аның белән озын юлда кайтканда бер-беребезне таптык. Ул мине, мин аны. Авыл турында, әнкәй турында, абый турында сөйләгәннәрем сискәндереп җибәрдеме? Гомеребездә беренче тапкыр ата һәм ул булып ачылып сөйләшүебездән әсәрләндеме? Әллә мин тасвирлаган шомыр төсләренә, бала-чага чыршуына күмелеп утырган урам орнына ыржаеп торган бушлыкны күрү хушын алдымы? Мин үз улымны танымадым. Аның күз карашы үзенеке түгел иде. Как будет папа по-татарски? Улымның көтмәгәндә шулай дип соравына мин тиз генә җавап кайтара алмадым. Куркып калдыммы, каушап төштемме, әллә үз телемне мизгелгә генә онытып җибәрдемме? Бер тын дәш алмый тордым. Аннан сугыш урлаган әткәйне, әткәйсез үткән, әткәйлеләрдән көнләшеп яшәгән ятим бала чагымны, әткәйдән соңгы хәбәр булып кайчандыр өйнең бүрәнә ярыгында сакланган похоронка хатын, үлгән әткәйне гомер буе исән дип өметләнеп көткән, исән улын бер күрергә тилмергән әнкәйне күз уңымнан үткәреп, иреннәремне тибрәтер-тибрәтмәс кенә әткәй дип пышылдадым. Кинәт кенә аякларымның йомшарып китүен сизеп, егылмас өчен капка баганасына сыендым. Шул мизгелдә әллә мин капканы, әллә ширек капка мине кочагына алды. Мин икебезнең бер бөтенгә әверелеп, җиргә якынаюыбызны аңладым. Ниндидер рәхәт изрәүдә, улымның ничектер үзенчә йомшак итеп минем арттан кабатлаган ишетеп өлгердем. Әткәй, әткәй дип гомерендә беренче тапкыр әйткән сүзләре капканың теге ягында яңгыраган.